Балаларыбызның декрет ялы нәк шулай узадыр. Безнеке дә искәрмә түгел. Ләкин ничек кенә өйдә утыру рәхәт булмасын, баланы бакчага илтү вакыты килеп тә җитә. Бүген без балам багалмам тапшырында нәк шул турыда сөйләрбез. Эфирда аның алып барышлары без Рәмзия Валиева һәм минем кызым Сәйдә. Biz балалар бакчасына җыендык та, ләкин аны ничек итеп дөрес итеп әзерләргә кирәк соң? Психологтан киңәшләр тыңлап үтик әле. Балалар бакчасына барганда, сабый яңа көн тәртибенә, яңа балалар белән аралашырга һәм әнисез калырга өйрәнергә тиеш. Әйдәгез башта ничек итеп баланы әнисез калуга өйрәтик. Чөнки сабый моңарчы әнисез калганы булмаган икән, балалар бакчасына бару һәм әнидән аерылу аның өчен бик зур стресс булачак. Башта баланы якын туганнарыгыз белән, әтисе белән, әби-бабасы белән калдырыгыз. Аннары берәр якын дустыгызга барыгыз балагыз белән һәм бераз кунакта аралашканнан соң балагызга мин 5 яки 10 минутка чыгып керәм әле дип баланы шул кыска гына вакытка калдырып торыгыз. Балага әлбәттә сез әйтеп китергә тиеш. Мин хәзер машинадан онытылган әйберне алып керәм, яки мин хәзер кунакларга күчтәнәш алып керәм, яки берәр нинди сәбәп табып, шушы кыска гына вакытка чыгып китергә кирәк. Алга таба сез баланы балалар бакчасында булган көн тәртибенә өйрәтегез. Алдан барып тәрбияче апалар белән сөйләшегез, нинди көн тәртибе булачагын белешегез дигән шул көн тәртибен үз гаиләгездә әкренләп кертегез. Безнең Сәйдәнең бәләкәй генә булуына карамастан инде күп тапкырлар әтисе белән дә, әби-бабасы белән дә калганы бар. Шуңа күрә бакчага бару безнең өчен проблема тудырмас дип уйлыйбыз. Кызым, без бакчага барабызбы? Әйдә барып карыйк әле. Анда бит балалар да бик күп, уенчыклар да күп, яңа уенчыклар белән уйнарсың. Әйдә, кызым, торабыз. Әйдә киттек. Әйдә? Апа, әйе. Китапларны да алып барабыз, яма, кызым? Без инде әкренләп балалар бакчасына килеп җиттек, ләкин әле Сәйдәнең беренче тапкыр гына килүен исәпкә алсак, аңа әле ияләшү авыррак. Шунлыктан бала җыларга да мөмкин һәм без аны табигый хәл буларак кабул итәбез. Һәм инде без балалар бакчасындагы уенчыклар янына юнәләбез, бала уйнаган арада психологтан сорап китик әле. Балалар бакчасы бала өчен нәрсә соң ул? Балалар бакчасы бала өчен табигый урын түгел. Илгелектән бала үз гаиләсе белән, әти-әнисе белән, абый-апалары белән калган һәм 7-8 сәгатькә чит апалар белән әнисез бер үзе генә кала торган булмаган. Балалар бакчасы ул күптән түгел генә барлыкка килгән күренеш. Әмма дә ләкин без бүгенге көндә балалар бакчасыз үзебезнең тормышыбызны күз алдына китерә алмыйбыз. Психологик яктан караганда, бала әнисе белән 3 яшькә кадәр бик нык бәйлектә тора. Бу аңлашыла да. Әнисе иң якын кеше, ул аны иң нык ярата, иң нык аңлый, иң нык тыңлый. Әмма дә ләкин бу идеаль модель. 2 яшьтә бала өчен әни кеше ул мәхәббәт чыганагында ул әнисе белән уйный, әнисен ярата һәм ул әле башка балалар белән үз яшьтәге башка балалар белән уйнарга теләге бик юк та аның. Шуңа күрә баланы 2 яшьтә балалар бакчасына бирү, аны әнисез калдыру, аны чит балалар белән уйнарга калдыру бу бик табигый хәл түгел. Әлбәттә инде сабыйлар өчен айрым дәресләргә, әни белән йөри торган дәресләргә бала күңелле итеп бара икән, ул йөрсен. Нишләп? Дәрес вакытында бала теләсә кайсы вакытта әнисе янына бара ала, әнисен кочаклап ала, әнисе аңа дәрес вакытында ярдәм итә һәм шуңа күрә балага рәхәт, бала куанып сөенеп йөрегез. Мондый дәресләргә әлбәттә йөрегез. Әгәр дә бала 3 яшькә кадәр әнисе янында була икән, әнисе белән нык контактта була икән, әнисенең мәхәббәтен, поддержкасын тоеп яши икән, ул инде әкренләп балалар бакчасына барырга әзер була. Мин әни кеше буларак балалар бакчасы җитәкчесе белән сөйләшеп алырга булдым. Азат, без сезнең балалар бакчасының татар телле икәнен беләбез. Тагын бакчаның нинди үзенчәлекле яклары бар, безгә бераз сөйләп китегез әле. Әлбәттә, безнең татар балалар бакчасының инде ачканда ук без
төп мақсат итеп қойдық. Бұл баланың татарша болуын. Шуңа күрә ничек дисәк тә, беренче планда безнең барыбер аның татар теле булуы тора. Инде аннарысын безнең программалар кергән. Biz ниндидер bir билгеле bir шәхеснең программасы буенча түгел, табигый рәвештә менә безнең элек-электән татарларда нинди тәрбия килгән, шул ысулларны төрле җирдән туплап, шул тәрбия ысуллары белән балаларны тәрбияләргә тырышабыз. Һәм безнең тәрбиячеләрбез дә үзләре камил татарча сөйләшәләр, татар гаиләләрендә, татар мөхитендә үскән тәрбиячеләр. Һәм Азат менә икенче сорау шундыйрак булыр. Туклану режимына, йоклау һәм инде укыту тәрбия мәсьәләсенә килсәк, ансы ничегрәк микән? Ашау мәсьәләсенә килгәндә безнең инде хәләл, 4 тапкыр безнең ашау бар. Башка балалар бакчасыннан аермалы буларак безнең үзебезнең кухня бар, үзебезнең ашарга пешерүчеләребез, пешерүчеләребез бар. Алар инде балаларга кайнар килеш, шушы биредә пешкән ашамлыкларны, хәләл ризыклар белән балаларны сыйлыйлар. Һәм Азат, үзегез тәрбияче буларак әйтеп китегез әле, ничә яшьтән баланы алып килү мәҗбүри дип әйтик инде балалар бакчасына, ничә яшьтән ияләндерә башларга кирәк? Идеалда баланы 1 яшьтән бирү каралган. Чөнки бу вакытта бала әле тулысынча аңлап бетерми, үзенең әнисеннән аерылып, ниндидер социумга күчкәнен. Шуңа күрә баланы инде мин әйтәм, ата-аналарга да тәпик итү белән безгә алып килсәгез була. Чөнки 3 яшькә мәсәлән безгә алып килүчеләр бар, 3 яшьтә, 4 яшьтә бу вакытта инде бала әнисеннән аерылганын аңлый, һәм ул елаганда да аңлап елый башлый. Аның үзенчә әйткәндә стресс һәм депрессия кичерә ул. Шуңа күрә 1 яшьтән бирү иң кулай ата-ана өчен дә, һәм инде бала өчен дә бу иң комфорт яшь дип санала. Азат, тагын шунысын әйтеп китсәгез иде, эш графигы ничегрәк микән? Балаларны ничәдә кабул итәсез, ничәдә инде бергәләшеп өйләренә озатасыз? Безнең эш графигына килгәндә иртәнгә 7-дән кичкә 7-гә кадәр эшлибез. Бу ата-аналар өчен бик уңайлы булып санала, чөнки кемдер иртән иртүк килә эшкә, кемдер бик соңгына кайта. Шулай ук бездә ял көннәрендә дә килү каралган. Тагын дәресләргә килгәндә безнең дәресләр иртән һәм кич уза. Дәресләр яшькә карап безнең группаларга бүленгән балалар, кичкенәрәкләр инде кулга тотып каләм тотырга өйрәнсәләр, пластилин, төслек кагазлар белән төрле әйберләр ясасалар, зурлар инде күбрәк логика ягын үстерәләр һәм инде телләр өйрәнәләр. Телләр безнең инглиз теле бар, шулай ук гарәп теле, төрек теле дәресләре уза, ата-аналарның теләве буенча. Шулай ук сафкауга чыгу каралган бездә көн сайын иртәнге якта балалар чыгып сафкауга уйнап керәләр. Азаттан соң менә бүлдереп шуны сорыйсым килә, безнең бит инде әтиәниләр бала бик яшь булуына карамастан эшкә чыгалар, яисә инде үзләренең эшләре буенча китәргә дә туры килгән очраклар була. Менә таныш булмаган кеше белән калдырганчы баланы сезнең балалар бакчасына калдырып китү мөмкинлеге бармы? Әйе, баланы калдырып китү мөмкинлеге бар. Сәгатьләп дип сорыйсыздыр инсез. Тулы көнгә йөрүчеләр дә беренче вакытларда без аны адаптацион вакыт дип атыйбыз. Ата-аналар балаларын сәгатьләп калдыралар. Беренче көнне 1 сәгатькә калдырса, икенче көнне 2 сәгатькә. Ул индивидуаль һәр баланың үзенчә уза шушы вакыты. Кемдер бик тиз ияләшә, кемдер бик авыр ияләшә. Кайр вакытта әниләр үзләре ияләшәмиләр, балаларын калдырып китәргә куркалар. Балалар өчен бик каты борчулар. Әлбәттә бу 2 ел яисә 1 ел буе баласы белән бер тапкырда аерылышмаган әни һәм бала бу бик авыр процесс. Без аны бик аңлыйбыз һәм ата-аналарга да ярдәм итер өчен безнең тәрбиячеләр баланы каршы алалар, шундый кулына күтәрәләр, карыйлар баланы. Ата-ананың калдырып киткәндә күңеле таныш булсын өчен барлык шартларда тудырылган. Мин әни кеше буларак үземне кызыксындырган сорауларны биреп бетердем кебек. Тамашачыларга да кызык булыр. Азат, сезне кайдан табырга була һәм нинди адрес буенча урнашкан сезнең балалар бакчагыз? Безнең адрес Оренбург проезды 111 йорт. Без юл буенда урнашкан, табу авыр түгел. Шулай ук машина белән дә, транспорт белән дә килү уңайлы. Һәм безнең турында мәгълүматны интернеттан таба аласыз. Социаль челтәрләрдә Ябалак балалар бакчасы дип кирсәгез, шундук табырга була безнең турында бөтен мәгълүматны. Җыланган өчен зур рәхмәт, Азат. Мин киттем Сәйдәне карарга, ул ниләр майтарып ята икән.
Привет. О, олуп китти. Эми кызым олуп китти. Мен еш әти буларак үземнең баламны менә инде садикларга очередька куйдым. Чөнки мин уйлыйм, что бала садикларга, балалар бакчасына йөрергә тиеш. Чөнки аларда үзенең яшьтәшләргә аралаша, үсә, дөньяга бүтәчләр карый башлый инде. Ул бит инде өйдә утыру гына бер хәл. Барбер тегин замкнутый булырга может, анда уже ачылып китә бала. Анда төрле хәзер бит садиклар современный безнең. Төрле кружоклар бар безне. Иностран инглиз телләреме, музыкальныймы, бийме ул, бар еще спортивный кружоклар, карателар, тэквондолар бар. Күп танышларым да менә инде шундый кружокларга йөриләр. Гимнастикалар, ул бит инде балага развитиега булыша. Шуңа күрә мин уйлыйм, балалар бакчасына йөрергә тиеш. Әйтүемчә, ул анда үсә бүтәнчеләй, дөньяга бүтәнчеләй карый башлый, көрәшә башлый. Өйдә утыру бит инде дөрес түгел. Әни беләгенә утыру, әни баласы булу инде теге йомшак була артык, йомшак булачак, җылак булырга может. Балалар бакчасында ул инде бу дөньяга керешергә өйрәнәчәк. Чөнки мин үзем дә балалар бакчасына йөрдем. Мин анда күп дуслар таптым, сөйләшергә, аралашырга өйрәндем. Өйдә теге татарча гына сөйләшә башлаганда, өйдә татарча гына сөйләшәбез бит инде без. Садиктан инде русчага да өйрәтәләр. Ул яктан тоже бик олы плюсы. Аннары безне воспитательләр санарга, укырга өйрәттеләр шунда ук. Мәктәпкә барылганнан мин инде саный да беләдерим, язырга да өйрәттеләр. Ул миңа тоже бик булышты. Алфавитлар өйрәттеләр. Еще плюс игровое развитие. Уйныйбыз, уйныйсың, аралашасың. Ул кызык, үзенчәлекле кызык. Балага төрле яктан развиваться итәргә булыша. Минем Сәйдә инде әкренләп балалар бакчасына ияләнә башлады. Төркемдә рәхәтләнеп уйный, шөгыльләнә. Бик тиздән мин аны үзеңенә бакчада калдырып китермен дип өметләнәм. Без инде тапшыру башында психологтан киңәшләр тыңлап үткән идек, ә минем яңадан бер соравым туды. Әни кеше үзен баладан аерылуга ничегрәк әзерләргә тиеш икән? Тыңлап китик әле. Әни кеше үзен ничек әзерләргә тиеш? Әлбәттә инде беренче чиратта ул балалар бакчасына бара һәм тәрбияче апалар белән таныша. Һәм баласын беренче мәртәбә балалар бакчасына алып барганда, әни күңеле үзенең тыныч булырга тиеш һәм шушы тынычлыкны ул баласына бирә.
үзе борчылса, әни кеше үзе борчылса, баласы дагы аның борчылачак. Мин баланы яхшы тәрбиячеләргә калдырам һәм барысы да яхшы булачак дип әнисе уйлап китсә, бала дагы шушы тынычлыкны тоячак. Сабыйны балалар бакчасында калдырганда, әлбәттә качып китергә ярамый. Зак итеп кочаклашып, үбешеп, елашып калуы дагы дөрес булмас. Җиңел итеп, елмаеп, мин синең артыннан кич белән киләм дип, җиңел итеп китсәгез, балагызга дагы сез шушы җиңеллекне бирерсез. Әлбәттә инде бала елап калган көннәр дә булырга мөмкин. Бу көннәр өчен сез берничә ритуал уйлап табыгыз. Мәсәлән, әгәр дә син мине сагынасың икән, кулыңны йөрәк түренә куй дагын, мин синең йөрәгеңдә дип искә төшер. Һәм бала инде авыр чакларында шулай итеп искә төшереп, сезнең җылыгызны, мәхәббәтегезне искә төшереп, аңа җиңелрәк тә булып китәр. Гомумән инде бала еламыйча үсми. Һәм шундый моментларны җиңеләйтер өчен сезнең шундый үз арагызда ритуалларыгыз булса, бик әйбәт булыр иде. Кызым, мин әлегә сине калдырып торам, эштән кайтышлый кереп алырмын. Үзеңне тәртипле генә тот, балалар белән рәхәтләнеп уйна. Ярыймы? Пока-пока. Минем Сәйдән балалар бакчасына әкрен генә ияләшә тора, һәм инде мин тыныч күңел белән үз эшләрем белән китә дә алам. Балам багалмам тапшыруы шуның белән эшен төгәлли. Хозур ТВ телеканалында калыгыз. Пока-пока.